Бурыч һәм намус темасы буенча практика эшләшебез. Бүгенге дәрестә яңа аңлатмаларны искә төшереп китик. Дәхриләр, объектив, иҗтимагый бурыч. Хәзер балалар һәрберсенә аңлатмасын бирик. Дәхриләр – бу атеистлар. Объектив. Объектив сүзе безнең шәхси телекләребезгә бәйсез, ягъни теләсәк, теләмәсәк тә без аларны үтәргә тиеш дигәнне аңлата. Бурыч – кешегә тормышта башкарырга туры килә торган барлык объектив йөкләмәләр. Икенче бирем. Таблицадагы хаталарны табыгыз. Сезгә ике багана бирелгән. Беренчесендә иҗтимагый бурычлар, икенчесендә ахлакый бурычлар. Үзегезнең җавапларыгызны дөрес җаваплар белән тикшереп китик. Иҗтимагый бурычларга без керттек. Ватан саклау, юлны дөрес үтү, театрда үзеңне дөрес тоту, мәктәптә уку, ширләсәң тышка чыкмау, тышта паркларда чүпне юлга ыргытмау, салымны вакытында түләү, табигатьне саклау. Әхлакый бурычлар: әнигә булышу, иптәшеңә булышу, балалар йортына булышу, картлар йортына булышу, кешене начар сүз белән рәнҗетмәү, әйткән сүзеңдә тору. Бурыч һәм намус темасы буенча практика эшләшебез тамам. Киләсе дәресләребезгә кадәр.